Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Үриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Үз ижаты білән татар халқын уятқан һәм уйлатқан. Әлмәтлілер бейік шағырыбыз Ғабдулла Тукайның туған күнін белгіләп өтті. Бүгін мен үзім шушы күпме еллар узгач, үзімдә лауреатлар исемлегендә булуым белән бик горурланам. Еш талантлар бірләшті. Жиңу аккорды телевизион проектын төшіру тамамланды. Мен бу җырны, Катюшаны, үзем яратканга күрә сайлап алдым. Җырларга бик рәхәт булды. Анда башка төрле атмосфера, яңа кешеләр янында инде. Жиңу хатирәләре җырларда. Колабызда традицион үзешчән сәнгать смотр бәйгесе узды. 1941 елның июнь айында ватан чакыруы буенча илен сакларга китә. Елда ауыл хуҗалыгы юнәлешендә эшләүче эшмәкәрләргә 6 юнәлеш буенча федераль финанс ярдәме алырга була. Моның өчен 642 миллион сум каралган дип хәбәр ителә республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында. Хәзерге вакытта агротуризм программасы кысаларында 42 миллион сум акча бүлеп бирелгән, 5 эшмәкәр ярдәм алган. Башка программалар буенча акчаларны үзләштерү 1 июльгә кадәр планлаштырыла. Республика финанслау күләме 871 миллион сум тәшкил итә. Төп үзгәрешләр шәхси ярдәмче хуҗалыкларны субсидияләүгә кагыла. Айрым алганда, савым сыерларын тоту өчен өстәмә рәвештә 184 миллион сум бүлеп бирелгән. Субсидия ставкалары бер сыерга 6300 сумга кадәр арттырылган. Шулай ук ире мөгезле терлекләр сатып алуга субсидияләр арттырылган. Товар терлекләре өчен 80 мең сумга кадәр, нәселле терлекләр өчен 90 мең сумга кадәр. Кече фермалар төзүгә субсидияләрнең максималь күләме асралган мал санына карап билгеләнә. Мисал өчен, 5 сыерлы хуҗалар 300 меңнән 500 мең сумга кадәр, 8 һәм аннан күбрәк асраучыларга 600 меңнән 1 миллион сумга кадәр арттырылган. Барлык гаризаларда дәүләт хезмәтләре аша авторизация белән минем субсидияләр системасы аша бирелә. Муниципалитетларга потенциаль алучылар исемлеген төзү һәм мөмкин булган барлык ярдәм чараларын актив куллану йөкләнгән. 26 апрель халыкара радиация хәрәкәтләре корбаннарын искә алу көне уңаеннан әлмәтлеләр митингка җыелды. 1986 елда авария нәтиҗәләрен бетерү өчен ул чактагы СССР министрлар советы карары белән дәүләт комиссиясе төзелә. Илнең төрле почмагыннан эшче кешеләр чакырыла башлый. Хәрәкәт нәтиҗәләрен бетерүдә 240 меңнән артык кеше катнаша. Алар арасында безнең якташларыбыз да була. Әлмәт шәһәре һәм районыннан Чернобыль хәлакәте нәтиҗәләрен бетерүгә 172 кеше чакырыла. Бүген 39 елдан соң калабызда атом электр станциясендәге аварияның нәрсә икәнлеген, аның китергән зыянын үз күзләре белән күргән 87 кеше гомер кичерә. Әлмәт халкы хәтер мәйданында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алды һәм Чернобыльчеләр хөрмәтенә куелган стеллага чәчәкләр куйдылар. Иртәгә халкыбызның бийек шагыйре Ғабдулла Тукай туган көн. Аңа бәйле традицион шигырь бәйрәме калабызда бүген узды. Тукай скверындагы шагыйрь һәйкәле янына язучылар, журналистлар, җәмәгать эшлеклеләре, артистлар, студентлар һәм мәктәп укучылары, шигърият сөюче шәһәрдәшләр җыелды. Сөйекле Тукайыбыз туган көн республикабызда гына түгел, Россия һәм татарлар яшаган башка бик күп илләрдә дә күркәм бәйрәм. Аны без ел сайын туган тел көне буларак та билгеләп үтәбез. Ел сайын бөек язучының иҗатына, милләтебез язмышына битараф булмаганнар Тукай һәйкәленә килә. Биредә җыелган кунаклар каршында Әлмәттә иң абруйлы бүләкләрнең берсе Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге премия тапшыру тантанасы да узды. Быел әдәбият, сәнгать, җәмәгатьчелек агарту эшчәнлеге, шулай ук журналистика һәм публицистика өлкәсендәге казанышлары өчен язучы Рәмзия Габделхакова, театр артисты Фаил Сафиуллин, Мериданс бию ансамбле җитәкчесе Илнур Әхлиуллин, Рәис Нәгымов исемендәге балалар сәнгать мәктәбе һәм Риза Фәхреддин исемендәге гимназия коллективлары лаек булды. Исемлектә шулай ук Наил Билданов, Валентина Сабурова һәм Рәмилә Хәмидуллина.
Шуңа күрә без бүген бик шат Мәгариф идарәсе һәм Бөтен дөнья татар конгрессының Әлмәт бүлеге җитәкчелеге исеменнән безне бу шушы премиягә тәкъдим ясаган өчен һәм инде гимназия коллективына, ата-аналарга һәм балаларга ихлас рәхмәтемне җиткерәсем килә. Белмәдем. Бүген иртә белән генә әйттеләр. Шундый иртә белән уяндым да, көнем шундый шатлык хәбәр белән башланып китте. Иртә белән хәбәр иткәч бик шатландым. Әтиәниемә шалтыраттым. Беренче чиратта аларга рәхмәтлемен, икенче чиратта инде әлбәттә тамашачыма, барлык шушы премияны булдырган кешеләргә һәм дә инде үземнең театрыма бик рәхмәтлемен. Шуннан да бик шатлыклы хәбәр. Журналистикада Луч телекомпаниясында эшли башлаган елны, нәкъ менә 17 ел элек минем өченче төшергән сюжетым шушы Тукай бәйрәмендә безнең коллегабыз Нәфисә Сабирҗановага Рафаил Тухватуллин премиясын биргән материал иде. Һәм менә бүген мин үзем шушы күпме еллар узгач, үзем дә лауреатлар исемлегендә булуым белән бик горурланам. Шулай бәйрәмдә милләт үсешенә керткән өлешләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессы рәхмәт хатлары белән Әлмәт театры режиссеры Ильяс Гәрәев, Риза Фәхретдин гимназиясе хезмәткәрләре Гөлнур Габделхакова белән Минзилә Габидуллина бүләкләнде. Быел Тукаебыз туган көн бераз гына алда узды. Яңгыр булуга карамастан Гелдәгечә район җитәкчелеге сәламләве, шагыйрьләр һәм язучылар чыгышлары Әлмәт татар драма театры актерларының театральләштерелгән тамашалары белән үрелеп барды. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган «Җиңү аккорды» телевизион проектын төшерү тәмамланды. Әлеге проект үз иҗаты белән сугыш еллары җырларын җанландырган яшь талантларны берләштерде. Сүз Ләйсән Галиевага. Заявок на конкурс «Победный аккорд» было прислано огромное количество. Но жюри посчитало, что именно вы самые яркие, самые талантливые, самые запоминающиеся. Берничә атна дәвамында тамашачылар яшь вокалистларның чыгышларын күзәтте. Алар батырлык, ныклык һәм җиңүгә ышаныч символына әверелгән җырларны ихлас күңелдән һәм тирәнтен башкарды. Һәр номер геройларның тарихына һәм истәлегенә тирән хөрмәт белән тулы иде. Уныш яшьлек Лилиана Артыкхолова сәнгать мәктәбендә укый. Ул үзенең матур тавышы белән тыңлаучыларны инде 3 ел сөендерә. Лилиана өчен музыка мавыгу гына түгел, ә чын дәрт. Вокалдан тыш кыз фортепианода уйный һәм рәсем ясый, үзен төрле яклы иҗади шәхес буларак күрсәтә. Шушы бәйгедә мин укытучым белән бергә катнашырга уйладык. Мин бу җырны, Катюшаны, үзем яратканга күрә сайлап алдым. Җырларга бик рәхәт булды. Анда башка төрле атмосфера, яңа кешеләр янында инде. Мин үзем матур һәм әйбәт җырладым дип уйлыйм. Җиңүгә инде мин надеюсь. Ләкин анысын инде соңрак белербез. 23 финалист арасыннан жюри иң-иңнәрен ачыкласа, халык тавыш бирүе үзенә якын булган җырчысын сайлады. Жюри һәм тамашачыларның күңелен яулаган тавышларның кемнәр икәнен 9 май көнне Луч каналының бәйрәм программасында белербез. Ләйсән Галиева, Булат Усманов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөек Ватан сугышында җиңүгә китергән тарихи вакыйгалар белән таныштыруны дәвам итәбез. 1945 елның 25 апреле. Сугышның 1404 көне. Бу көнне 3-нче Белоруссия фронты гаскәрләре дошманның Земланд ярым утравында камалган соңгы группировкасын тармар итеп, Көнчыгыш Пруссия операциясын уңышлы тәмамлауга ирешә. Кызыл армия һөҗүме нәтиҗәсендә немецларның үзәк армия группасы тармар ителә. Совет гаскәрләре тулысынча Көнчыгыш Пруссия Балтык диңгезендә мөһим стратегик позицияләрне ала.
1945 елның 25 апрелінде Берлин үзегінде суғышлар күшейе бара. Бірінші Беларуси фронты ғаскерлері Берлиннан күнбатышқа барушы барлық юлларны тұтып ала, һәм Кетсин торак пункты тересінде бірінші Украина фронты ғаскерлері білен қошыла. Берлинда дұшман ғаскерлері группировкасын қаумап ала. Бірінші Украина фронтының 5-ші гвардия армиясы ғаскерлері ел бұғашыға, һәм бірінші Америка армиясы частьлары білен ішраша. 1945 елінің 25 апрелінде барлық фронтларда дұшманның 125 танкі һәм 82 самолеты юқ итле. Бейік жеңуге 14 күн қала. Бүйік жеңу хәтерелері жерларда. Әлмәт районы ветерандар советы уздыра тұрған традицион үзішшен сәнғат смотры бәйгісі бұйыл әлбәтті енді Бүйік ватан соғышында жеңуінің 80 еллығына бағышланды. Қатнашушыларының өткен буынларға ижады рәхмәтлерін біздің ижад түркімінде көріп қайтты. Память поколений буыннар хәтере. Бейік ватан суғышын узган қохармандарға рәхмәт һәм хөрмәт чагылышыды оештыручылар. Әлеге фестивальдә район предприятиеләре, ветераннар советлары вәкилләре катнаша. Тамаша залында ватан сакчылары һәм аларның әтиәниләре. Аларны яшьләр үзәге сәхнә түреннән район башлыгы урынбасары Роза Әфләтунова, район ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин сәламләде. Коллектив чыгышлар, солистлар бүген үз иҗатлары аша беренче чиратта үз каһарманнарын искә ала. Үз әтиләре, бабайлары, туганнары рухына дуга кыла. Рахманов Әхбәр Хәбир Рахман улы 1941 елның июнь айында ватан чакыруы буенча илен сакларга китә. Әлбәттә, әбием 4 бала белән 29 яшьлек чәчәктәй ханым 4 баласын кочаклап babamны uzata soğuşqa. Babam soğuşның 43 yılda 18 martında ağır yaralardan gospitalga kirgeçtin vafat buла. Әтиемнең бер туган абыйлары Насибуллин Галимҗан һәм Насибуллин Сәлимҗан Бөек Ватан сугышында катнашып хәбәрсез югалганнар. Мин бүгенге җырымны, бүгенге чыгышымны аларның рухына багышладым, аларга дуга булып барсын иде. Бүген фестивальдә катнашучылар үзләренең җыр һәм матур чыгышлары аша гына Бөек Ватан сугышы ветераннарының рәхмәтләрен җиткермим. Алар әле бирегә үзләренең кул эшләрендә алып килгәннәр. Мисал өчен, менә шушы агачтан ясаган эшләнмәләр алар сугыш чорында кулланылган коралларның бәләкәй күчермәсе. Бу фестивальләр бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган чараларның бер өлеше генә ди. Әлмәт районы ветераннар советы рәисе урынбасары Надежда Царева. 3нче буын активистлары төрле күргәзмәләр оештыра. Гуманитар груз җыеп узата. Үзләрен республика бәйгеләрендә дә беренче итеп күрсәтеп өлгерә. К этой великой дате мы проводим не только фестивали, мы занимаемся большой патриотической работой. В Казани наша работа конкурс, посвященный 80 Победу, заняла первое место по республике, наша ветеранская организация. Проводятся встречи, занимаемся сбором гуманитарной помощи, возможно, выставки проводим, помогаем нашим ветеранам. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр ясаган Летов Каракузовки исемле кыска метражлы фильм Мәскәү халыкара балалар кинофестивале программасына эләкте. Аны балалар лагерінің киносменасында төшергән. Тосма балалар иҗат иткән иң яхшы рус телле фильмнар исемлегенә керә. Нәрсә турында фильм һәм төшерү процессында нинди авырлыклар очраган? Бу сорауларга җаваплар алдагы минутларда.
Летов Каракузовке кыска метражлы киноны узган ел жейге лагерінің кино сменасында 2 атна ішінде төшерәләр. Проект түрлі шәһәрләрдән килгән балаларны берләштерә. Алар режиссура, актерлык осталыгы һәм сценарий язу буенча белем ала. Кураторлар белән бергә геройларга диалог язарга һәм киноның планын төзергә өйрәнә. Мы всю смену работали, все вместе придумывали сценарий, продумывали, какие будут костюмы, что мы будем делать, чтобы как-то воплотить свою идею в реальность. И в итоге с помощью кураторов у нас все получилось. Фильм «Дуслык кеше» һәркемнең тавышы әһәмияткә ия булу һәм яшәгән ягыбыз өчен җаваплылык турында сөйли. Сабина исемле кыз җәйге каникулга әбисенә кунакка кайта. Башта аңа барысы да күңелсез булып тоела, ләкин бераздан ул дуслар таба һәм алар бергә күңел ача башлый. Авылда аларның яраткан буасы ярында коттеджлар төзелә башлагач, яшүсмерләр яраткан урыннарын саклап калыр өчен берләшә. Кыр шартларында реаль эш тәҗрибәсе балаларга җентекле әзерлек кирәк икәнне күрсәтә. Балалар тырышып эшли. Бүген авырлыкларны җылылык һәм мою белән искә алалар. Было довольно-таки сложно, ведь надо было в 35-градусную жару подниматься в гору, сидеть там у травы, но мне очень понравился результат, ведь это очень большой опыт для меня и для тех, кто снимался. Апрель уртасында Мәскәүдә Мәскәү халыкара балалар кинофестивале уза. Вакыйга ел саен бөтен дөньядан иң яхшы балалар фильмнарын җыя. Сайлап алу этабын Летов Каракузовкида үтә. Это достаточно крупный кинофестиваль, и было приятно. Бу шактый зур фестиваль, Илебез башкаласында безнең фильмны күрсәтүләре шатландыра. Мин моның белән горурланам. Бу казаныш алга таба тагын шундый проектлар булдырырга һәм кино өлкәсендә эшләргә тәргиш бирә. Снова такие проекты и работать в сфере кино. Фильм кино тәнкыйтьчеләреннән уңай бәяләргә лаек була. Әлмәттә җәмәгать транспорты берничә сәгатькә маршрутларын үзгәртәчәк. Бу Татнефть компаниясе оешу көненә башланган бәйрәм белән бәйле. Катнашчыларның иминлеге өчен 26 апрельдә иртәнге 7-дән 12-гә кадәр Радищев урамыннан Мәрҗани урамына кадәр Ленин урамы участогы ябылачак. Шуңа күрә троллейбуслар һәм автобуслар бу чорда башка схемалар буенча йөриячәк. Чаралар Ленин мәйданында һәм Каракүз скверында узачак. Программада Татарстан һәм Башкортстан артистларының концерты. Бәйрәм көне предприятиенең хезмәт коллективлары йөреше белән башлана. Ул Ленин мәйданында 10 сәгатьтә старт ала. 10:40-та тантана Каракүз скверына күчәчәк. Биредә Татарстан һәм Башкортстанның атказанган артисты Айдар Галимов, Башкортстанның атказанган артисты Гөлназ Асаева, төрле фестивальләр лауреатлары, шулай ук Казанның Барбара бенд кавер төркеме катнашында концерт узачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.